Хәерле кич. Менә мин бүген әзрәк Сабантуй, федераль Сабантуй булды, Ульян өлкәсендә. Шуның турында сөйләсе киләдер. Ул безнең бит 2-3 ел бик катлаулы булды. Пандемиялар, ниләр. Шуңар инде мондый Сабантуй, менә анда җыелды 40-45 мең кеше. Ульян өлкәсендә. Анда Сабантуй үтә 3-нче тапкыр. Менә ул бик яхшы оештырган. Анда кем Ульянскийда тора, безнең бар Рамис Сафин дигән председатель автономии инде. Менә шуңар безнең президент медаль да бирде инде, бик яхшы заслуженный инде Рамис Сафин. Ул татар дөньясында бик күренекле, бик аны кеше белә, хөрмәт итә. Оннан соң безнең медаль президент бирде Тукаев Марска Конгресстан. Тоже менә ул инде риясы шундый Василий Гаязовичны ул җулларда бергә җириләр инде 90 көн җылга алар җириләр менә шул татар оешмаларын инде урап бөтен Россиядан. Бик күңелле үтте ул Сабантуй. Бик яхшы кешеләрнең кәефләре, бик күп кешеләр балалар белән килгән. Бик нык кызык булды беренче көнне ат чабышы. Безнең бит татар милләт ул ат белән бәйләнгән. И Сабантуйның аның бит тарихы бар. Аның бит иштәлеге бар. Анда и көрәштә бар. Анда инде менә теге юмор жактан инде сугышалар капчыклар белән. Оештыручының берсе булды Рамиль Хамзин Нижнекамскидан. Ул әле күптән түгел эшләй. Бу аның федеральный Сабантуй беренче тапкыр. Но Рамиль Хамзинны бездә әйтәләр, ул ясады бездә Татарстанда 8-нче чудо света. Муслимда булдыр. Шундый парк ясады ул. Менә ул бик кызык инде менә. Шуңар инде ул менә хәзер глава Нижнекамска, безнең 260 мең кеше анда тора, нефтехимиклар, шинниклар анда, бик шундый шәһәр инде ул. И шунда ул глава, и менә бөтен кеше уйлады. Ничек ул оештырыр бу федеральный Сабантуйны? Ну, минем әйтәсем килә менә аларның бию жактан, җырлау жактан, милли уеннар жактан, менә ничек алар алып килгәннәр шундый бик кызык конкурслар, шундый биюләр жаңа. Бик яхшы булды инде аның чыгышы. Шуңар менә Рамиль Хамзин, аның боевое крещение булды инде. Ул чудо света былтыр ясады, и чудо света былтыр быел да шулай булды безнең Сабантуй. Бик яңгырдан курктык. Но Ходай Тәгалә безнең ишеткән дугаларны, ул көнне бик яхшы һава шарты да, кояш та бик яхшы булды. И Сабантуй яңгыр булса да, кор булса да, бер кашан битмей, майданда соңгы абсолют батыр калмаенча. Быел булды анда Павлик Сергей, ул Дмитровградский районнан, Ульян өлкәсеннән инде, менә ул беренче калды. Без аны бик яхшы беләбез, аның белән күптән дуслар, шуңар без аның өчен бик шатландык инде. Анда глава Ульянской областьтан и Рустем Нургалеевич кайттылар төнья генә экономический форумнан Питердан. Ну, менә органнар инде, җуллар, неләр, и менә Рустем Нургалеевич, глава губернатор Ульянск өлкәсенең, и Василий Гаязович, менә алар башта бер сәгать кеше арасында жүрделәр. Алар менә диңгезгә кебек чумдылар кеше арасына. Менә селфи ясадылар, фото ясадылар, хәлләр сораштылар. Менә шул 3 кеше бит хәзер әзрәк заманалар катлаулырак дибез инде дә. Менә шул безнең менә бу чорда шундый главалар монда килеп, кеше белән аралашып, монда бөтен милләтләр дә булды. Менә шулар белән шул Сабантуйга бирде ниндидер менә тынычлык та, энтузиазм да, ниндидер кәеф тә, менә шундый аларга инде бик зур рәхмәт өченә дә. Менә Сабантуйда без инде безгә председатель конгрессларга кулуарах дибез инде без. Или без моны атайбыз ТТТ. ТТТ ул ичке хисләрне, ичке уйларны
серләштек, сөйләштек инде ТТТ тел төбен тикшерү. Нәрсә без сөйләштек председатель конгресслар белән. Ну, киләсе съезд турында бөтен кеше инде әзерләнә аңар. Оннан соң менә шул Сабантуйга әзрәк шундый җомры өстәлләр булып, бизнес оештырып, бизнесменнарны әзрәк сөйләштереп, таныштырып, дуслаштырып алсалар яхшы булыр иде. Беренчедән. Икенчедән менә бар милли шураның аксакаллары. Ну, олар Казан кешесе. Ә менә ничек төзелгән шундый менә аксакаллар татар милләтнең Россия күләмендә. Менә шундый оешма булсын ие. Менә Россия күләмендә аксакал оешмасы. Менә анысы икенче, шундый безгә барлыкка фикер килде. Өченчесе, менә безнең олимпиада бар. Безгә Сабантуй ул олимпиада кебек. Но бит олимпиаданың универсиадасы бар. Менә шунда аларга да 30 ел или 28 ел ограничение инде. И шунда параллель жарышлар, батырлар, икенче ниләр дә шунда үткәрегәе, шул яшьләр өчен параллельно шунда. Бер мәшәкать ул бер мәшәкать бит инде. Шунда яшьләр дә азрак катнашсыннар күбрәк, и монда шундый Сабантуйга универсиада кебек яшьләр өчен берәр оешма булса, шунда шул да бик яхшы булыр иде. Онда бик яхшы концерт булды. Концерт булды менә ул Татарстан, значит, килде инде безнең музыкаль коллективлар, Нижнекамскилар инде бик яхшы чыгышлар ясадылар. Ульян өлкәсендә дә бар күп җырчылар, биючеләр инде. Менә халыкка бәйрәм булды ул. Менә шуннан соң, шул бәйрәмнән соң халыклар рухланып, татар телен ищудан агаттырып, жараттырып, оңнарга, татар милләт турында. Бик күп кеше бит балалар белән булды. Менә мин андый күргән юк ие. Менә мин күрдем бер 200-300 коляска, балалар коляскасы. Менә шул балалар коляскасы, балалар, гаиләләр, менә шунсы иң кадерле аның. Менә шул. Шуңар бик зур рәхмәт оештыручыларга. Без бик хисләнеп, бик рухланып, бик иманны үстереп, шулай итеп, шул Сабантуйдан иләргә кайттык та, бөтен яшьләрне җыеп, шуңар сөйләдек. Безнең тагын бер чара без үткәрдек анда. Мин анда булдым быел беренче тапкыр в статусе президента Национального конгресса татар Москвы тюркских народов. Менә мин анда ясадым презентация китап. Без сөйләштек китаплар бөтен татар библиотекасыларына, алар анда 50. Без очраштык библиотекалар белән, алар безне хәзер чакыралар сентябрьдә. Без анда җомры өстәл үткәрәбез, и шул китапның презентациясын Ульян өлкәсендә үткәрергә булдык инде. Менә шулай итеп, без әле ясайбыз ролик бу Сабантуй турында. Бу как наглядный пособие була инде бөтен киләсе оештыручыларга, менә монда карарга. Аның бик теге стадионда булгач, ул теге бик иркен булмай. Монда урыннары да зур. Атлар чабышы, көрәш, бөтен нәрсәне уйлаганнар. Бер әйтәләр, кунак хуҗаның ишәге диләр. Менә без нәрсә безне монда автобус көтә, монда обед көтә, монда концерт көтә. Менә без аларның кулларына килеп инде менә 2 көн шундый яхшы ял итеп, шундый яхшы кәефләр күтәреп җирдек инде. Рәхмәт бөтен оештыручыларга. Сабантуй беткәч, кой бер чаралар нык истә кала. Менә безгә зурлап безне председатель конгрессларны чакырды глава губернатор Ульян өлкәсенең. Ул безнең инде Булгарский крепость инде ул, Волга
Волганың жарында түзгәннәр, шунда бу инде беренче көннең кичке Сабантуй булды инде ул безгә. Шуның өчен торы бик яхшы рәхмәт, анда менә Свиярский главаның инде Министерство культуры, менә без бик яхшы таныштык культура рәисләре белән, значит, Татарстанның, Мордовияның и Ульяновск өлкәсенең инде культура белән, менә алар белән дә киләсе җылны инде элемтәдә торып бергәләр чаралар үткәрергә уйлыйбыз инде. Менә һәрбер җылны кешеләр уйлыйлар. Менә кирәкме ул Сабантуй? Или менә ничек соң ул? Һава шарты да качагында яхшы булмый. Ну менә монда юллар ясаганнар, ипподром ясаганнар, ул бит барсы да кешегә кала. Шулай итеп, моны бия биреп бу Сабантуйга кирәкме, кирәк түгел, без алай сөйләшә алмыйбыз. Бу Сабантуйлар бик кирәк татар милләткә. Бик кирәк алар бүгенге көндә азрак мәшәкатьле чакларга. Бу кирәк безнең яшьләргә, аксакалларга, бөтен татар милләте көтеп ел буе бу Сабантуйларны кала.